Исәнмесез, минем исемем Алсу. Мин күн мозаикасы белән шөгыльләнә башладым әле. Күптән түгел генә. Һәм гомумән күн эшләре белән. Мин инде электән кызыксына идем шул күн мозаикасын өйрәнү буенча. Минем остазым Илдар абый Шайхетдинов читекләр, чүәкләр һәм башка аяк киемнәрен эшли. Безнең янда гына аның остаханәсе бар иде. Казанда булганда әле. Бу беренчедән безнең милли, тарихи шөгыль бит инде. Шуңа күрә мин аның миллилеге дә җәлеп итте. Эшләгәндә тынычланасың, үзеңне шул иҗатың аша күрсәтәсең була инде. Күн эше белән эшләү үзе рәхәт, аның исе тәмле. Аны бизәкләрен уйлап табу үзенчә иҗат итү бит инде. Шуңа күрә ансын да үзем эшләргә яратам. Каяндыр күчереп алып түгел, бизәкләрен үзем эшлим инде. Күннең бер-берсенә төсләрен туры китерү, җепләрнең, мулинәләрнең күннең төсенә туры китерү алары да кызыклы. Төсләрен караганда шул башта күнне күнгә куеп бер-берсенә карыйбыз, нинди төс кулланырга икән дип, нинди төсне бер-берсенә туры китерергә икән дип. Ул һәр кешенең үз вкусыннан тора инде, үз теләкләреннән. Һәм җепләрне шул төсләргә карап, яки контраст рәвештә, яки шул бер тондагы, бер төстәге җепләрне кулланырга була. Һәм бер-берсе белән аралаштырып, аның үз исемнәре дә бар әле, аралаштырып, яки бер генә төс белән шулай эшләргә була. Бу кечкенә генә кошелек яки сумка өчен тышлык була инде тышындагы. Яки кесә булыр, яки тышлыгы булыр, карарбыз анысы. Бу өстәлгә беркетелә торган станок, аның идәнгә куела торганы да була. Моны Илдар абый үзе ясаган иде. Мин анардан сатып алдым була инде. Менә безне дә үзе ясады. Менә мондый пычакны да анардан алган идем, үзе ясаган пычак. Минем башка пычаклар да бар. Мин күбесенчә нечкә җирләрен шул кечкенә пычак белән кисәм. Зур элементларын башка зур пычак белән кисәм инде. Менә бу станок, аның кабыргасы шунда шуның өстенә рәсем куела. Рәсем түгел инде, менә бу мозаика. Җый шуның өстеннән барырга тиеш. Һәм кирәк вакытта без аны бурабыз, бизәкне бурабыз. Һәр вакыт аның җые станокның кабыргасында торырга тиеш. Аннан соң шул төп инструментлардан без инә, зуррак инә, ул тегү өчен түгел, элмәккә кертү өчен. Анда нинди инә дә мөмкин. Зур булсын, күренеп тора торган булсын, төшеп киткәч югалмасын өчен инде булай. Һәм тотырга җайлы булсын өчен. Кечкенәне аннан тотып алырга җайсызрак була шуңа күрә. Шул кайчы, менә бу күн өчен кайчы. Бусы булай җепләрне кисеп алыр өчен инде. Пычакны һәр вакыт ышлап кайрап торырга кирәк. Шуңа күрә менә үзем янында шул кайрый торган әйбере. Рәсемен ясаганда бик нечкә булырга тиеш аның ниләре, сызымнары. Шуңа күрә нечкә карандаш кулланам шуларны ясар өчен, бизәкләрне ясар өчен, кәгазьгә төшерер өчен. Кәгазьгә төшергәннән соң ватман кулланыла инде менә монда. Мәсәлән, ватманга төшерәбез дә бизәкне, аннан соң төгәл кисеп алабыз, һәм бу лекалы итеп кулланыла. Аннан соң аны скотч белән ябыштырабыз күн өстенә һәм төгәл кырыеннан кисеп алабыз. Аннан соң менә төрле күнгә куеп, бу лекалыларны төрле төстә кисеп алабыз да, аннары бер-берсенә кертеп беркетәбез. Башта безне кертәбез, мулинәне бетерәбез, ул алдан бетерелгән, аны әз генә тагын бетереп алабыз да. Анда мөмкин 3 тапкыр, 4 тапкыр, 2 тапкыр уратып алырга шул безне. Аннан соң икенче ягына, икенче күнгә кертәбез. Һәм бу ярдәмче инә белән шулай элмәккә кертәбез җепне. Тартып тигезлибез. Әле эшләрем күп түгел, чөнки мин бу эштә әле яңа кеше. Шуңа күрә минем әле бер дә кабатланган рәсем юк. Иң беренче эш минем ул әлбәттә инде бик идеаль булмады, анда ак фондагысы.
Ул сумка өчен ясалган тышкы өлеше иде инде. Яки яба торган җире, яки кесә өчен. Ләкин мин аны үрнәк итеп кенә беренче эшем итеп калдырдым, үрнәк итеп күрсәтәм, аны кулланырга җыенмыйм инде. Аннан соң икенче эш итеп минем менә чүәк ясаган идем. Башта чигүен, аннан соң шул чүәкнең үзен дә Илдар абыйдан өйрәнеп, чүәкләрне үзем теккән идем, үзем ясаган идем. Менә анда кичкенә кошелеклар бар. Бер соңгы эшләрнең берсе крентистәге сумочка, аның әле тоткасы ясалып бетмәгән. Мин башта бизәген генә өйрәнгән идем, ничек ясарга, ничек бу җыйны эшләргә дип. Аннан соң үземә дә кызык булды бит инде аның шул сумка итеп, кошелек итеп инде ахыргача җиткерүне үзем эшләргә дип теләгән идем. Шуңа күрә ансын мин интернеттан өйрәндем, ничек итеп кройкасын ясарга. Аннан соң мин өй өлгесен, тиреләрне аерым каян заказывать, каян сатып алырга, нинди тиреләр, нинди җепләр, анда башка инструментлар кулланыла. Аның төп элементларын бер-берсенә тегеп куер өчен башка җепләр, башка инструментлар кулланыла. Мин тулысынча кулдан эшлим ул җөйләрне дә. Ул седельный шов дип атала, седельный җөй. Ул ике инә ярдәмендә тегелә һәм машина белән теккәннән ул чыдамлырак була. Аны сүтә башласаң да болай гына сүтеп булмый, сүтүе авыр. Шуңа күрә ул шундый әйбәт санала инде. Аның үзенчә матурлыгы да бар. Мулинәләрне үзебез эшлибез. Илдар абый өйрәткән ничек эшләргә. Мулинәләрне гадәти менә чигү машинасы өчен булган җепләрдән эшлибез. Шуларны берничә тапкыр берничә кат ясап, башта берәр әйбергә, шул түгәрәк әйбергә урыйбыз, аннары икенче кат, ике кат итеп урыйбыз, 3 кат һәм шулай итеп кичкенә әйбер өчен булса анда 6-8 катлы да ярый, кичкенә бизәк өчен, зуррак бизәк өчен шул 12дән алып шул 14-18гә хәтле мөмкин шул 18 кат ясарга. Минем өчен иң җайлысы шул 12 кат. 14 кат белән эшләп караган идем. Бармаклар башкача сизә. Менә Илдар абый әйтә, мин ди 10 каттан башладым, хәзер миңа ул бик кичкенә, мин 18гә күчтем ди. Аңа шулай җайлы. Һәр кешегә төрлечә инде. Менә ахыргача ничә кат эшлибез, мәсәлән, 12 кат. Шуны иң ахырдан орчыкка чорныйбыз. Бу орчык ни өчен кирәк? Без аны җепне, менә мулинәне инде бетерергә тиеш булабыз. Һәм шул орчык ярдәмендә без аларны бетерәбез. Бетермәсәк, җый матур булмый. Чөнки җепләр бер-берсенә якын торырга тиеш инде. Мулинә ул декоратив җеп булып улар кулланыла. Төп җеп менә бик чыдамлы җеп булырга тиеш. Һәм бу төп җепне үзебез балавызлыйбыз һәм шуны балавызлаган килеш кулланабыз. Бу ни өчен кирәк? Беренчедән җейдәге җепләр бер-берсенә әйбәт, алар теккәндә җылынып, риде теккәч катып җей әйбәтрәк тора инде. Аннан соң су үтмәс өчен дә кирәк. Һәм ул әйбәтрәк шусын өчен дә кирәк. Күн өчен дә әйбәтрәк шусын өчен. Күн гадәттә 0,8 мм-дан алып, иң оптималы 1,2-1,4 мм, ләкин калынраклары да кулланыла, 2 мм-лык да. Мәсәлән, кошелек нинди калынлыктагы тиридән ясала, аның шул төп өлешләрен мөмкин калынрак күннән. Мозаика өчен иң оптимальный, иң әйбәте шул 1,2-1,4 калынлыгындагы күн. Бу бит инде элек-электән килгән милли, безнең милли җый санала, милли һөнәр санала һәм вакыт үтү белән бит инде иҗади кешеләр үзләренең ниндидер яңа идеяларын кертергә мөмкиннәр. Шулай итеп, менә минем бер идея килгән иде әле бер көнне генә, мулинә урынына сәйлән куллану. Менә сәйлән кулланып карадым, бу минем әле беренче эшләрем. Ничегрәк булыр икән дип карар өчен. Монда әз генә башка төрле метод кулланыла. Без белән түгел, 2 инә ярдәмендә. Бу минем үзем чыгарган диергә була
ысул һәм шуңа күрә бәлки бу минем яңа ысул итеп ноу-хау булып кереп китер кечкенә эшләр өчен. Мин мастер-класслар алып барам, дәресләр алып барам. Кемнең теләге бар, менә мөмкин башта кечкенә эшләрдән башларга, менә мондый балалар өчен кечкенә мозаикасыз булса да кечкенә кошелек, яки монда наушник салып була. Браслетлардан, шулай кем күн белән шөгыльләнәсе килә, кечкенә эшләрдән башларга була. Кемнең мозаика белән шөгыльләнәсе килә, ансы инде аерым дәрес, ансында ул дәресләрдә алып барам. Теләгән кеше булса, рәхим итегез дәрескә.